Һабантуй иң күңелле, иң көтүп алган халыксан байрамдарның береһе. Иртә таңдан кара төнгә тиклем тир түккән игенчеләр, малсылар тап ушы көндә рәхмәтләргә һәм мактауларга күмелә. Күгәрсен районында Һабантуй байрамы елдагыса гөрләп узды. 3 июнь көне район халкы, мәртәбәле кунактар, туган ягын хагынып кайтучылар Мурак авылы янындагы Һабантуй яланында йыелды. Байрамды ямләп тирмәләр, сауда рәттәре калкып сыкты. Һабантуй ул бына иптәшләр белән күрешеп, һөйләшеп, осраша торган урын. Шулай да бына biz bunda bitinde Basu yengüçlerin күрәбез. Хәзер bitinde Basularda уже игендар утыртып бөтерелде. Шулай да бана тагыла yengüçләр күрәбез. Атта сабышалар bitinde. Көрәшәләр. Авылдан килгән егеттәр күп bitinde бunda бигрәк тә көрәшүләр шул авылдан килгән егеттәр bitinde. Эштә паралар, дөньяны көтәләр шул авыл кешеләре bitinde. Шул авыл кешеләренең осрашау байрамы тигәндә була инде. Нинди теләктәр әйтерегез ошо Һабантуй менән тәбрик итеп Күгәрсен районы халкын һәм кунактарын? Күгәрсен районына мин бик уңышлар гына теләйм. Алла бирһә, игендар уңһын, дөньялар тыныс булһын. Инде Ходаем бына хугыштар туктаһын ине. Игендар гүрләп уңһын. Күлгүһен мул уңыш алһыннар инде Алла бирһә. Игендар уңыш булһын, уңып торһын. Бүгін бізде ұлы байрам бізге ният бізге ой. Бүгін бізде ұлы байрам бізге ният бізге ой. Билеген көңіл асырға берген бізде Һабантуй. Билеген көңіл асырға берген бізде Һабантуй. Һабантуй тантанаһын район хакимияте башлыгы Марат Испужин асып ебәрде. Ул килгән кунактарны, ялан батырларын тәбрикләне. Һабан байрамын яхшы күрһәткечләр менән каршылаган хуҗалыктар, хезмәт алдынгылары мактау грамоталарына, бүләктәргә лаек булды. Сәсе эштәре һөҙөмтәләре буенча 1нче урын Тәвәккән авыл хуҗалыгына, 2нче урын Күгәрсен агросәнәгать берекмәһенә, 3нче урын Октябрь авыл хуҗалыгы кооперативына бирелде. Крестьян фермер хуҗалыктары арасында 1нче урында Сергей Тужилкин, 2нче урында Сергей Толмачев, 3нче урында Юлай Ишкильдин хуҗалыктары. Друзья, Кугарчинский район занимает одно из ведущих мест республики на площади сельскохозяйственных угодий и входит в 20-ку лучших районов по валовому производству молока и зерна. Я уверен, что наши земледельцы не подведут нас и в этом году. Желаю всем вам удачи и высокого урожая. Мына быелгы посевнойды матур итеп без үткәрдек. Рабочийлар эшләне, матур итеп без вакытында культураларды сәстек, технический культураларды сәстек, зерновой неләрдә без үткәреп сәсеп беттек. Хәзер химпрополка белән заниматься итәбез. Химпрополка эшкәртеп бетеп барабыз инде. Шул уңышлар булыр дип уйлайбыз. Яз яхшы килде, вакытында сәселде. Шуга өмет итәбез зур урожайга инде. Шул. Батуларда тир түккән авыл эшчәннәренә нинди теләктәр әйтер инегез? Ну, теләктәр шул инде без яз буһа өметләнәбез, көзгөһен өметебез әзрәк гүлпәнрәк була инде. Шуга чтобы көзгөһен өметләребез шул үзебезнең өметләр тура килһен инде. Көзгө көннәре. Байрамга килүче хөрмәтле кунактар Күгәрсен районы халкына кайнар сәламнәрен җиткерде. Язгы басу эшләрен уңышлы тамамлау менән тәбрикләне. Агеев крестьян фермер хуҗалыгы комбайнеры Владимир Агеев бұл көнде Башкортстан Республикаһының атказанган авыл хуҗалыгы хезмәткәре дигән мактаулы исемгә лаек булды. Сейчас я вышел на пенсию. Вместо меня теперь работает мой сын
Агеев Дмитрий Владимирович. Ну, я по возможности помогаю ему и на уборке, и на посевной. Поэтому практически то, что я ушел на пенсию, ничего не изменилось. Единственное, что руководство я передал ему. Все-таки они молодые, более быстрые, скорые на принятие решений. А я уже немного торможу. Поэтому мы решили на семейном совете передать бразды правления крестьянско-фермерского хозяйства ему. Посевную ему провели положительно, без всяких срывов, без проблем. Закончили где-то 18 числа. Так что урожаем будет наш народ. Пользуясь случаем, хочу поздравить моих коллег, которые еще на коне сидят и рулят своими крестьянско-фермерскими хозяйствами и организациями. Я думаю, тоже у них, они помоложе меня, все еще впереди. Руководство и народ оценит их труд и тоже получат такие же награды. Тантаналы өлештән һуң байрамды оешмалар һәм авыл биләмәләре хезмәткәрләренең, яшь армиясылар, спортчылар, мәктәп балаларының, үз эшмәкәр коллективтарның сыгышы дәвам итте. Һәр һабантуйдың биҙәге, күрке һаналған, ат сабыштары ла күтәренке рухта үтте. Башҡорт халҡының милли уйындарында йәше лә, ҡарты ла әүҙем ҡатнашты. Көрәш, волейбол, футбол, баҡан тауға менеү, гер күтәреү, оҙонлоҡҡа һикереү, йүгереү кеүек ярыштарҙа һәр теләүсе ҡатнашып, матур бүләктәр отто. С 80-го года работаю в сельском хозяйстве. Уже 19 лет работаю в организации УТАР. Проработал, какие трактора есть, на всех перепробовал. Сейчас в основном на Т-150. Ваши слова поздравления. Поздравляю всех своих коллег, тружеников сельского хозяйства с праздником Сабантуй. Һабантуй яланына йәм биреп ултырыусы тирмәләр быйыл да халыҡтың иң яратҡан урынына әйләнде. Йыл һайын ауыл биләмәләре, район ойошмалары 20-нән ашыу тирмә ҡора. Унда борон-борондан килгән халыҡ кәсептәре, күргәҙмәләр урын ала. Береһенән береһе ҡыҙыҡлы сығыштар, йолалар күрһәтелә. Работаю 12 лет оператором машинного доения. Работа у нас плодотворная, веселая, коллектив хороший. Начальство нас всегда поддерживает. Я сама с деревни, и все мои родственники, дети сейчас, все работаем в деревне, все работаем во благо родной земли. Да. Пользуясь случаем, хочу поздравить всех с праздником плуга, всем пожелать здоровья, достаток, чтобы был у нас хлеб всегда на столе и работа у нас была. Всех с праздником!
Калина грустная такая склонила ветки над ручьем. Ты стала для меня чужая, любовь осталась ни при чем. Не грусти, калина над водою, не кивай зеленой головою, наберутся кисти ярким соком, и любовь вернется ненадолго. Не грусти, калина над водою, не кивай зеленой головою, наберутся кисти ярким соком, и любовь вернется ненадолго. Хавбул Хабантуй 2023 киләһе елдала ушу яланда усрашканга тиклем басуларды иңләүсе ялан батырларына хаулык, барыгызга ла күңел бөтенлеге, йортыгызга кут, бәрәкәт, илебезгә именлек теләп калабыз.